Аның бөтен язганнарын тупласак, 5 томлы китап чыгар иде. Илфак Шигапов турындагы якын дуслары шулай ди. Бүген алар аның китабын тәкъдим итте. Исеме дә үзе кебек фәлсәфи, кеше эзлим дип атала. Яңа басманы Рания Абдрахманова да беренчеләрдән булып кулына алды. Миннең тапкыр туеп тормыштан юлга чыктым, йортынны ташыла. Илфак Шигаповның үзе исән чакта телефонына яздырып калдырган соңгы җыры бу, улы турында. Әлеге шигырьне китабына да керткәннәр. Җыентыкка әсәрләр сайлау аша узып тупланган, барлыгы 15 еллык иҗат җимешләре. Илфакның үзенчәлеге шунда, аның аудиториясының яше шикләнмәгән. Аны яшьләрдә тыңлый, бездән яшьләрдә тыңлый, өлкән буында тыңлый, авылдагы. Аннан соң инде эстрада белән кызыксынган кешеләр бик әйбәт белән аның иҗатын. 400дән артык биттә Илфак Шигаповның тормышы, исемен дә авторына охшатып кушканнар. Илфакның фәлсәфилеге дә менә шу китапның исемендән инде чагылыш тапкан кебек. Ул күп кырлы, ул чагыла ул. Аны теге бер генә төрле калыпка салып, сыйфатларын санап булмый. Тирес иемен күреп тә мәкалә яза ала торган кеше иде бит ул диләр Илфак Шигапов турында. Һәм шундый тема аша да истә калырлык фикерләр әйтә белгән. 2015 елда бастырылган Тирес иеменә һәйкәл кирәк мәкаләсенә күз салыйк. Авылларда йөргәндә игътибар итәм. Иң хәлле, төзек тормышлы йортлар бакчасында Тирес иеме. Әле ул ием бер генә дә булмаска мөмкин. Нигә шулаймы? Соң йортта тирес иеме булсын өчен монда мал асраулары кирәк. Сыер бар икән, йортта тирес бар. Тик сыер бит ул тирес кенә түгел. Сөт тә бирә, бозаулый, тормышны алга сөйри. Димәк, бу гаилә яшәргә тырыша, тормышка ябышкан. Иҗтимагый әһәмияткә ия китап буларак аны республиканың барлык китапханәләренә таратырга җыеналар. Ул гади, шундый халыкчан язган әйберләре дип мин уйлыйм, бу китап халык күңелендә урын табыр дип. Илфак Шигаповның кызы Зәринәнең кыяфәте белән дә, фикерләре белән дә әтисенә охшаганлыгын искәртәләр. Бәлки, әтисе язырга өлгермәгәннәрне ул дәвам итәр. Язасы килә, күңел тарта язуга, язасы килә, мин тырышам. Илфак Шигапов иҗаты тупланган китапның электрон версиясе дә бар. Җаным бәгереме күз нуры. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыятдинов, Яңа гасыр